Хөрмәтле телестудия хезмәткәрләре, язның иң матур сагында, бөтә дөнья сәскәләргә күңелгән мәлдә, 1935 елның 15 майында безнең кадерле атайыбыз Шәһәров Вахит Галимьян улы дөньяга килә дип башлана безнең студияга килгән котлау сәламе. Хугыш һәм унан калган авырлыктарны күреп үсә үзенең апайлары һәм кустылары менән. Авылда 7 классты тамамлагач, 2 туган агайы Гайнулла менән комбайнда эшләй башлай һәм ошо һөнәренә тугры кала. Хуңгарак киномеханик һөнәрен үзләштереп, үз авылда Прогресс, Рязань һәм Тәвәкәндә кино күрһәтә. Техниканы яраткангалыр ул авылда беренчеләрдән булып, мотоцикллы һәм радио алгыслы була. 1959 елда әсәебез Флүрә Сафый кызы менән өйләнешеп, тормыш корып ибәрәләр. Балалары Зилә һәм Халиткә гомер бүләк итеп, яхшы тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына аякка бастыралар. Атайыбыз гомер буе Кызыл Байрак колхозында алдынгы механизатор булып эшләне. Ул күп тапкырдар социалистик ярышта еңүсе булды. Мактау грамоталарына, кыйммәтле бүләктәргә лаек булды. Уның фотоһы колхоз һәм район үзәгендә почет такталарын бизәп торды. Яйын көзен басуда, кистәрен клубта кино күрһәтеп, лаеклы ялга сыкты. Эргәһендә һәр вакыт әсәебез терәк, ярдәмчы булды. Ул да колхоздың төрле эшләрендә һавынсы, сүгелдүрсе, хатыусы булып эшләне. 60 ел бергә тату гомер көттеләр. Кадерле атайыбызны 25 яшьлек олы юбилее менән кайнар котлап, уга исәнлек, хаулык, киләсәк гомердәре кайгы-хәсрәтһез, гел шатлыктарда үтүен теләп калабыз һәм котлау сәламе итеп, Етегән чишмә йырын тапшыруыгызны теләйбез дип тамамлай котлау сәламен һезнең якындарыгыз. Иң изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызны һорайдар тормыш иптәшегез Флүрә, кызыгыз Зилә, кияүгез Камил, улыгыз Халит, киленегез Флүзә һәм ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ. Етегән шишмәләрдә
together.